Җир йөзендә иң кыйммәтле нәрсә кеше гомере. Күптән түгел Лесной авылында агачтан эшләнгән иске йорт янып бетте. Алай гына түгел, соңыннан йорт хуҗасының сөякләрен генә табу мөмкин булды. Санаулы минутларда янгын бүлеге хезмәткәрләре Леснойга барып җитсә дә, ут ялкынын туктатам димә. Әйе, юл һәлакәтләре, табигый хәвефләр, янгыннар кеше гомерен куркыныч астына куя. Шуларны булдырмау булган очракта кешенең гомерен һәм милкен саклап калу янгын бүлегенең төп эшләренең берсе. Безгә хәзер безнең пожарный частьтә ЕДД урнашкан. Күбрәк хәбәрләр керә инде 112 аркылы бу бер юлы безгә дә килә, полициягә, больницага, шул службаларга килә. Без моңа реагировать итәбез. Хәзерге вакытта безнең 48 юл һәлакәте теркәлгән безнең аркылы инде. Бу күбрәк кешеләр нинди дә булса тән җәрәхәте алу или техникага кысылып калалар, аларга ярдәм кирәк булган. Шул очракларда без чыгабыз. Үзебезнең генә көч җитмәсә, Шәмәрдән дә безнең бар отряд, спасатель отряды, алар киләләр булышырга. Быелгы очракта аларның андай ДТПларга килеп безгә ярдәм иткәннәре юк. Безнең үзебездә аппаратура җитәрлек. Һәр пожарный спасатель квалификациясенә ия. Алар елга бер мәртәбә без аларны сдавать итеп, үзебезнең белемнәрне күрсәтеп торабыз. Шулай ук кирәкле аппаратура бар. Теләче районның гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр идарәсе 2004 елда оеша. Янгын сүндерү бүлегендә эшләүчеләр чиратлашып тәүлек буе кизү тора. Бу һөнәр ияләренең эше тынгысыз булса да, бирдә эшләргә теләк белдерүчеләр аз түгел. Аларга билгеле бер таләпләр куела. Безнең янгын сүндерү бүлегендә хәзерге көндә 40 кеше эшли, шуның 32се янгын сүндерү өлкәсендә эшлиләр. Бу водительләр, пожарныйлар, начальник караула составында. Без инде хәзерге вакытта бездән таләпләр шундай, күбрәк без тырышабыз. Армиядә булган, армиядә хезмәт итеп кайткан, алар инде дисциплинага өйрәтелгән. Бу безнең эштә дисциплина бик кирәк. Бүгенге көндә районның барлык авыл хуҗалыгы ишмаларында янгын сүндерү автомашиналары бар. Янгын сүндерү машиналарының төзек булуына игътибар бирелә. Елдан-ел янгын сүндерү машиналары да яңара. Дөнья алга барган саен проблема да күбәя. Инде хәзер элекке шикелле пожарный машиналар бик иске түгел, но шулай да беренче вакытта безнең 2009 елга КАМАЗ 8 тонна су белән тора. Икенче вакытта инде ЗИЛ, аның проходим совет ЗИЛ 131. Бу инде 92 елга бик яңа түгел. Без аны төзек хәлдә тотарга тырышабыз. Аннары инде резервта тагы бер ЗИЛ тора. Монысы инде 3нче ранг пожарларга чыккан вакытта кулланабыз. Ошо килеп үзебезнең көч җитмәгәндә кулланабыз. Ну, суга килгән чиракта пожар сүндерүдә безнең күбрәк авылларда була инде. Анда кыш көннәрендә менә әзрәк безгә авырлыклар була. Сулыклар боз каткан була, шулай кайбер вакытта юлларның состояниесе бик әйбәт түгел. Вакытында чистартылмаса, бу безгә кымачылыклар тудыра. Район янгын бүлегендә 40 кеше эшли. Көн саен 10 кеше кизүдә тора. Телефоннан хәбәр керүгә, шуның 5-се янгын булган урынга чыгып китә. Икенче урында бер үк вакытта хәвеф-хәтәр чыкса, ял итүче икенче группа ярдәмгә ашыга. Угырдан кала, уттан калмый дигән белән һәркем килешер. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда, быел янгыннарның саны арткан. Теге елны бу вакытта безнең 5 пожар булган иде, ә быелгы көндә уже 9. Күбрәк бу электр аркасында күбрәк чыга, шулай ук кешеләрнең үзләренең саксызлыгы аркасында чыккан пожарлар да бар. Шуның быел берсе безнең чүп яну очрагы булды. Бunda ущерб булды, күп булмаса да, но буны пожар итеп аласы булды. Шулай ук бер поджог үзе тотып яндырды бу Ормширме авылында. Шундый пожарлар да бар. Но күбрәк инде менә электр буенча, электрның төзек булмавында күбрәк пожарлар шуның аркасында безнең район ичендә. Район янгын бүлегендә профилактика һәм пропаганда алып баруга зур игътибар бирелә. Аеруча ялгыз яшәүче өлкәннәр янында булып, аңлату эшләре алып барыла. Янгынны сүндерүгә караганда аны булдырмый калу отышлы. Яңа ел алдыннан бирдә эшләүче хезмәткәрләр сату нокталарында булып тикшерү уздырды. Һәрбер әйбернең сертификаты булырга тиеш. Сертификаты булса, аларга ярамый. Безнең Теләче районында пиротехника изделияләр сату тыелган.
Гирляндалар гына сатыла. Шундыктан гирляндаларга сертификатлары кибетләр тикшерелде, bütün сертификатлары бар. Пиротехнический изделиялар сатылмый. Буш вакытларында янгын бүлеге хезмәткәрләре спорт белән шөгыльләнә. Үзләренең һөнәри осталыкларын республика бәйгеләрендә сыный. Район күләмендә үтүче иҗат фестивальләрендә дә район янгын бүлеге егетләре иң активы. Җыр биюдә алардан да остасы юк.